Assalamu алейкум, muhterem milletteşler. Siz Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Быелгы август айы узган елгысын кабатлый. Яңгыр яумаганына да айдан артык вакыт үтте. Басу юлларыннан үткән транспорт артыннан тузан болыты күтәрелә. Туфрак эшкәрткән трактор, ашлык суктырган комбайн артындагы йөрмәне әйтәсе дә юк. Кырда хезмәт куючыларга Ходай үзе көч-куәт, сабырлыгын бирсен. Көннәр кызу торганлыктан туфрактагы температура да нык күтәрелә. Авылларда бәрәңгедә ала башладылар. Иссе җирдә йомшарып ятмасын диләрдер инде. Яңгыр кирәк. Юкса көзге шәшү вакыты, дым юк дәрәҗәсендә. Игенчеләр быел да шәшәргәме, әллә сабыр итәргәме дип баш вата. Балык Бистәсе районы Сабакай авыл янәшәсендәге кырда комбайннар борчак суктыра. Элегрәк борчакны җыеп алсалар, урак тәмам дип шаярта иделәр. Хәзер әнә үзегез күрәсез, борчакны да егып тормый гына турыга суктыралар. Кыр карапларының борчак суктыруын тузан йөрмәсеннән үк ишамаларга була. Шуңа даими туктап, комбайннардагы тузанны өртертергә мәҗбүрләр. Районның хуҗалык җитәкчеләре белән дә аграр министр шушы кыр янында күреште. Балык Бистәсе игенчеләре дә уракның экватор сызыгын үткән. Уңыш төрле кырда төрлечә. Кайда технология төгәл үтәлгән, туфрак тиешенчә ашланган, яхшы орлык шәшелгән. Анда икмәк бар. Шуңа да киләсе елдан игенчеләр алдына ашламаны гектарына 50 килограммнан ким кулланма бурычы куела. Кем 40 килограммнан артыграк удобрение алган, аңа республика хисабыннан практически дополнительно 8-9 килограммга дополнительно поддержки бериләйди. Да, киләсе елдан без 50 килограммга планканы арттырабыз. Балык Бистәсендә хезмәт хакларын арттыру юнәлешендә дә ныклап эшләргә кирәк. Казан якын эшчеләрсез калуында бар. Биредә уртача хезмәт хакы 23 мең сум гына. Республикада бу күрсәткеч 36 мең сум. Терлекчелектә баш санын киметмәгәнсез, әмма сыерларның продуктлыгын арттырырга кирәк булыр диде Марат Азатулы. Районда бер сыердан савылган сөт 15 килограмм гына. Хуҗалык җитәкчеләре дә аграр тармак җитәкчесенә моңзарларын җиткерде. Бөртеккә бәянең түбән булуы борчыяларны. Киңәш бер, булганын бераз булса да үзеңдә саклап тору. Кайсы бер кеше барыбер теге элеваторның расценкалары, приемкалары, кыйбат, хранениегә тегендә монда дип кайсы бер кеше шулай дип зарлана да, мин инде андый вакытка нәрсә әйтәсең? Хранилище төзергә кирәк. Да, безнең республика программасы да бар, капитальный ремонт зернохранилищ, зернотаков бар, 30% субсидиялар без кайтарабыз аның ремонтын. Үзләренә хранилище төзергә кирәк обязательно. Бүген хранилищеның бәясе, аның артык кыйбат дип әйтеп булмый. 2000, 3000, 4000, 5000 тонна хранилище төзә. Зато үзеңә савап куйдың и сатканчы үзеңдә тотасың. Андый мисаллар бар. Фермер Исмагыйлов менә бу складны урак алдынлыгына төзеп куйган. Хәзер монда 700 тонна язгы бодай салынган. Бәя түбән булгач 45 центнер уңышта күңелен күтәрә алмый җир хуҗасының. Мәҗбүр булдык шулай йөп торырга, чөнки сыйдырга кирәк. Яңгырлар киткәнче погода барда максимально тизрәк алып калырга кирәк и тутырып торырга кирәк икмәкне. Бәя булыр дип өметләнәбез, бөтен хуҗалык өметләнә. Шуңа күрә менә нитәбез, саклап җыеп торабыз. Көз җиткәч бәяләр бераз кымшанмый калмас анысы. Бүген бернигә карамый көзге культураларны туфракка салу зарур. Бүген республика булып шәшүләр дә башланып китте. Практически бөтен районнар 20% бүген шәшүлек мәйданнары да эшләнеп килә. Безнең 520 меңнән артык план зимой шәшергә. Да, кармалар инде әзерләп бара. Бүген практически республика буйлап ел ярмы карма әзерләнгән. Зур хуҗалыкларда да, фермерларда да, кече хуҗалыкларда да, частный секторныкында улай берендә без карап барабыз. Карма белән безнең алгаш проблем юк. Кырыс яңгырлар юк, яңгыра булмаганга шул тузан инде. Ниләр писәннәр дә яни кибә башлады бүген. Иртәнге сәгать 5-тән 40-га орлык чыгар Ариф Катабый. Кичен караңгы төшкәнчә шәшәбез ди. Мәйданнар шактый. Туфрак кыры шәшәргәме юкмы дип аптырарга вакытлары тар. Арыштың инде сырыгы уже үтеп китте бара дип әйтергә була. Көтеп торырга юк бит инде аның. Былай да инде без бер катна язгы шәшүендә сыңарак башладык. Шуңа күрә бит инде Убургсданың бераз 2 катнага сыңа калды. И предшественникларында сыңарак җыеп алдык. Шуңа карамастан инде барыбер бабайлар әйткәннәр, кыз көне шәш, килгә шәш булыр дип өметләнәбез инде, яңгыр да булыр дип шәшеп куярга. Ник дисәгез инде объем зур, әгәр дә калдырсак, без аны шәшеп өлгерә алмыйбыз аннарсын. Шуңа да быел бөртекләрне тирәнгәрәк салу отышлы булмагае. Икенчедән шәшү агрегаты артыннан ук тыгызлап кую зарур. Апасмол җәмгыяте 10 мең гектарда көзге культуралар шәшәргә ниятли. Аның 4 меңе арыш булса, 6 мең гектары көзге бодай. Былтырларда нәк шулай ук яңгыр яумады, игеннәр әйбәт булды. Менә бодай, көзге бодай
36 белән, арыш 33 белән бетте инде безнең. Шуңа күрә чәчергә дип әйтәм инде. Чәчеп барабыз, культивация ясадык, катук белән, тяжелый катук белән без аларны бастырып чыгабыз да, нормаль әйбәт тигез җир булачак. Көне туа, аның артыннан мәшәкате дигәндәй, көннәрнең артык эссе туруы, вак болын күбәләгенең безнең якларга килеп җитүенә сәбәпче булган. Саратов өлкәсендә үрчегән вак күбәләкләр бездә дә гөҗләп тора диләр. Көнбагыш культурасына кукурузны бик яратып башлый инде ул, шигендерне, шикәр шигендерне бик нападать итә. Күп еллык үләннәргә нападать итә. Менә кичә уже бездә дә бик каты уже обширный безнең районга килеп керде. Менә кич белән кайтканда уже машина белән кайтып булмый, прямо болыт кебек алар килә. Луговой мотелегендә ул үзенең личинкаларын, йомыркаларын салып, личинкаларын кукурузны ташарга может. Конечно, безнең чит илдә әйтәләр инде, карнаш, элгерсен, зернасын салырга кирәк дип. Но инде мен уйлыйм, мондый кырда, тем более безнең объемда күп, 4000-нән артык район буенча кукуруз уже әкрен-әкрен генә сала башларгадыр инде аны. Менә бу фотоларда вак күбәләк личинкаларының яфракка, чәчәккә зыян салуы аермачык күренә. Моңа каршы бары тик үсемлекләрне корткычларга каршы эшкәртү юлы белән генә котылып була ди белгечләр. Бу исә аграрийлар өчен өстәмә чыгымнар дигән сүз. Ә хәзер киләсе минутларда тәкъдим ителәсе темалар турында. Көзге бодайның гектарыннан 63 центнер уңыш алу өчен ниләр эшләргә? Норлат районы фермеры Наил Хайбуллин аңлатыр. 50 тиенләп кенә арттыралар, ә төшергәндә 5 сумга киметәләр. Ни өчен? Авыл кешесе шул сорауга җавап көтә. Республикада иң оста сыер савучы билгеле. Тәтеш районыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республика кырларында урып җыю эшләре дәвам итә. Бүгенгә барлык майдандагы игеннең 70%-ка якыны җыеп алынган. Уңыш гектарыннан уртача 37,8 центнер тәшкил итә. Моңарча без эре хуҗалык һәм инвесторлар кырында үскән уңышны анализлаган идек. Бүген сүзебез нибары 200 гектар җирдә иген үстерүче фермер хакында. Наил Хайбуллин Норлат районы Зирекле авылында эшчәнлек алып бара. Туган авылына бер кадар җан өрүчедә әле ул. Көзге бодайдан 63 центнер уңыш җыеп алган. Гади техника фермер көче белән шул кадар моллык үстерү өчен барлыкмы? Наил Гатаулла улы бу сорауны гади генә җаваплады. Игенчелек кануннарын бозмаска кирәк. Менә шул кануннарны киләсе видеоязмада бергәләп анализларбыз. Алдынгы тирлекче, алдынгы чигендерче семьясында туган бала. Кичкенә вакытта 6 яшьтән әти фирмада эшләгәндә, әти яңа йөрәйдем. Уйлап куйдым, әтинең мин әйтәм, чуалын Наил, әти булдырды, әти булдырган хезмәтне син булдырасың икән дип. Мен үземнең туган авылымда шундай чирга туры килдем, җирне алып эшләп карамаска. Наил Хайбуллин 2009 елда игенчелеккә тотынганчы балалар да укыта, мәктәп директоры да була, район хакимиятендә дә хезмәт куярга өлгерә. Ничек кенә булмасын, авыл баласы янәдән туган аягына әйләнеп кайта һәм ныклап иген үстергә керешә. Быел уңышның мул буласын алдан сиздем ди ул. Икмәккә бәянең түбән булуына да исе китми. Саклар урыны бар. Будайны салып суктырып куйдым, сату бик матур бара. Менә күп менән сатасың будайны? Бүгенге көндә бернинди проблема юк, 12 сумнан саттым. Значит, будайны, но будай бик сыйфатлы, конечно, арпаны тоже 12 сумнан. Ну, может быть, киләчәктә бераз сум төшәр. 1 грамм зарланмый, мотор иттереп кертеп тутырып куйган. Вакыты җиткәч, аның бәясе барыбер шуннан да төшмәй. Аннан соң бу 12 сум бәяне мин начар бәя дип әйтмәйм күздектән караганда. Бөртекне бүгенге бәясенә сатарга җыенмый ул. 2020 ел уңышында быел кыш 21 сумнан сатып бетергән. Ашарга сорамый, үз вакыты җиткәч иясен табар дигән фикердә. Гомумән, Наил абый кебек бернидән зарланмаган игенчеләрне очратуы кыен бүген. Республика җитәкчелегенә дә субсидияләр бирелеп торган өчен рәхмәтле ул. Моңаеп зарланып иргә ярамый эшләгән вакытта. Бүген булмаса иртәгә була, иртәгә булмаса иртәдән арга була дип эшләргә кирәк. Менә шулай була, 14 ел гомер узып китте. Шушы хәлгә килеп җитте. Шул хәлгә килеп җиттем, быелгысы елга шатлык өстенә шатлык, бер качан да зарланмадым, моңаймыйм. Бүгенге көндә Скипетр дигән уҗым будайының сорты 63 центнер уңыш биреп бара. Хайбуллин фермер хуҗалыгы зур түгел. 200 гектар җирдә арпа һәм көзге будай үстерә. Арпаны җыеп алган инде. Нива комбайны соңгы гектарларда көзге будай суктыра. Яшерен батырын түгел. Быелгы яз яңгырлы килде. Күпләр кышлап чыккан кырларны шүпкә каршы эшкәртеп өлгерә дә алмады. Узган тапшыруларда бу хакта сөйләштек инде. Ә монда бер шүп әсәре күрмәссең. Пар җирен яхшылап эшкәртү нәтиҗәсе бу. Үзегез күзегез белән карагыз.
Әлі бүгінгіне тегіл бір айдан сында заманда сыңар шөп көрінмейячек. Не үшін? Гади негізі, жақшеттері бақытында мен пар жерін ішкерген бақытында 14 тапқыр ішкертілген пар жеріне чәчілген мұна бұл суперелиті ұрлық білән үскен ипи. Бұйылғысы жылда бүтіннәй 16 тапқыр ішкеттік. Әлі ұрлықны чәшкенше жерге 17 тапқырда ішкеттәчәк біз. Чөнки қарап қына кетесің, гембә шекелі чүп көтерілі. Біз гембә кебек көтерілген жерге чәшмейбіз чүпліге, ялғы еттіріп, қап-қара ішін бітіріп чәшәбіз. Игеншілікке тұтынғансың екен, оннан мұннан ғына ішлеу нәтиже бермейден айылға тауыллауылы. Быйылғы кебек елда да ношар оңыш алуны бүтінлей гынаққа саный. Шуңа да шәшуге әзірлікні бір ел алдан башлый ул. Дірістігін әткен вақытта тәпләп ярамай, жеріні яратып сүйіп ішкертірге керек. Міне шул вақытта ғына бола ол. Ең біріншісі бұлырға тиеш сивабарот діріс. Мен бір вақытта да ярты гектар азимой бұдайны ішкертмәген пар жерсізге чәшмейм. Аннан соң там бір тіп сәбәбі, значится, ұрлық әйбәт бұлырға тиеш. Мен her yılını 100% ırlıktan süper elitik alıştıram. Bu meselede açık rahmetli Tukay rayonunun Seydeş isimindeki ırlıkçılık hocalığı Marat Talgatovичке. Гектарыннан 50-60 ситнер оңыш алам дейсәң, нәқ менә шулай эшләргә, ашламасында кертергә кирәк. Әмма артык ашлауны максат итеп куймый фермер. Менә бу бодай кырына да 2 ситнер ярымнан аммиак селитрасы керткән. Шуңадырмы салам сораучылар да күп. Иршат Зайнуллин күрше авылдан килеп малларына салам ташый. Җире юк, малларны күп асрый, шәһәрдән авылга кайтып төпләнгән егет. Бәхет эзләп шәһәргә чыгып киткән идем, но шәһәрдә яшәдем, зарланмыйм, анда да эшләдем дә, ашадым да, Аллага шөкер. Анда эшләгән дүк инде мин авыл халкын кызганып, соңгы вакытларда кызганып йөри идем инде. Кырлар, буш урыннар бар, эшләүсез юк, бурьяннар үсә. Шуннан кайтып мин Нурат шәһәрендә яшәп, андагы җыртымны калдырдым балаларга, монда кайтып, буш участокларны алып, фермалар төзеп, җыртлар төзеп, Аллага шөкер, маллар асырап, миндә 6 кеше эшли бүгенге секендә. Иршатның 45 баш мөгезле эретерлеге, 80 сарыгы бар. Җир ала алмый тилмерә. Хәзер инвесторлар арендалаган пай җирләрен, пай хуҗалары риза булса да, җайлыгына рәсмиләштереп булмый шул. Димәк, күршеләрең белән ярдәмләшеп эшләргә кала. Хәзер бит инде хөкүмәт булыша дип китеп ятып булмый. Барсы да үзебездән тора. Шуның белән яхшы фермерлар бар. Менә әле бүгенге секендә килдем Зирекле авылына, Найлатауска, анардан мин саламнар алам, игеннәр алам. Ул мин аларга башкалата булып, башка әйберләр белән булышам. Менә шулай эшләп ятабыз, авылда яшәргә була бүгенге секендә. Үзенә күрә бер кичкенә генә кооперативка бит инде. Әйе, без инде документальный кооператив түгел, но бер-беребезгә ярдәмләшеп, аңлашып, шулай эшлибез иңгелрәк. Авыл халкы да инвесторның пай җирләренә бирәчәк ашлаган көтеп тормый, фермерга килгәненә. Узган елның сабагы, аларны да сагаерга мәҗбүр иткән күрәсең. Хәмит абый шушы җирлектә 45 ел механизатор булып эшләгән. Икмәкнең кадерен белә торган кеше. 81-дән бит. 81 генәме? Соң, теге яктан 18. Хәмит абый, ашлык нәрсәгә бүген? Нәрсәгә дип җыясыз аны? Ашлык бит инде һәр вакыт кирәк. Төрле асарга авыл җирендә булган тавык асарасың да кирәк бит инде, ашлыксыз бит нишләп булмый бит инде. Нәрсәдән асыйсыз? Минем тавыклар бар, кәҗә бар, сарыклар бар. Елда бер үгез алып симертәм, шуны сатып суеп, ашлыйбыз рәхәтләнеп. Наил Хайбуллинның иген игөсерләре моның белән генә бетми әле. Сыйфатлы орлыкны дөрес итеп чәчү дә уңышны формалаштыруга зур йогынты ясый. Мәсәлән, 100 гектар улның быел 80% без аның перекрестен чәчтек. Дөрес аңлагыз. Бу туфрактан әпәй үсмей. Әгәр 1 квадратта матолиттә мол үсемлек үсеп чыккан икән, менә анда действительно уңыш китәргә була. Ничек инде даже диагональ дигән сүз дә дөрес түгел, минемчә. Перекрестный совсем икенче битен әйбер ул. Куелган бөтен хезмәтнең нәтиҗәсе шушы кырларда. Күкрәп утырган икмәк кыры яныннан тыныч кына үтеп тә китә алмыйсың. Хәер, Нурлат районында игенчелек белән ныклап шөгыльләнүче инвесторлар да бар. Алар янында синең дә начар эшләргә хакың юк дим Наил абыйга. Ә ул гадәттәгечә бу сүзләргә дә аптырамый. Сез мине дөрес аңлагыз. Инвесторларны беренче көнемнән үк үзем өчен конкурент дип тапмадым. Ул була да алмый. Минем 200 гектар җир, аның 20 гектар җир. Уланы эшкәртеп тә бетерә алмый. Мин әгәр бүгенге көндә инвестордан азрак уңыш алсам, ул минем өчен ачык катастрофа була. Җир биләмәләрең күпме синең яки азмы? Хикмәт анда түгел. Хикмәт Наил әфәнде кебек җирне яратып эшләүдә.
Мондай ісселікні малларды ауыр кешірі. Оларда көлегәлі орын ізлей, ашаудан қала. Нәтижеде сүт кемейді ауылда сиыр асыраушылар. Сөтігіне түгіл, бәйесі де 22 соңға қалды. Аптыраған деп шалтыраттылар бізге камытамаға апас яқларынан. Не үшін башқа орынларда сүтнің литрін 27-30 сомнан жиялар, біздің яқларда 22 соңға қалдырдылар деп аптырыялар. Аптырарсыңда 50 тиен яки 1 соңғағына түгіл, кисәк 5 соңға түгін тәгәрәген бейт. Келіп туған хәлінің сәбәпләрін тулысынша ашықлап та болмай. Süt жиюшылары да, süt үшкертушілер де sütнің сыйфаты нашарланды дей. Су қушышылар бар деп те жиберелер әлі. Әміне ауылда сыйыр асыраушылар. Нишләп су қушық, малларға антибиотик қадаған вақытта да әйтіп, sütін айырым шығарып беребіз деп ғажизленелер. Бұл отнада тапшырының ижат түркімі идел арияғында яшаушыларының хәлін білішіп қайтты. Арттырғанда 50 тиын білен арттыралар, Құдай рәхметі. Әбет, түшірген вақытта 4 сумасыға түшіріп қойдылар, ол бет 1000 литр шығарған ішірақта да 4000 деген сөз, ол әзақша түгіл. Мыңаршы Солтық ауылында сүтнің литрін 26 сумнан жисалар, июль айында ол 22 сумға қалған. Хақларының бұлай кисек түбен тәгәрәуіне халық ризасызлық білдірі. Сәбәбін де аңлатмағаш, олар бүтінлей аптырышта қалған. Сәбәбін бірінен де аңлатушы кіші yok. Июльде тішті сүт бәйелері 26 сумнан төлейлер еді. Бек қуанып берей дегенде біз, бек шатланып, әлі яры сүт ақшасы бар деп. Ауыл кішісінің бүтін яшайышы, бүтін кіре тұрған кірімі шол süt akşasından bittiğinde hemen özüm pensiyonerka yerim işsizdir elemine işten kısalttılar. Şuna göre pensiyaga çıkıp ulgurmadi. Bizde 6 mektep okuvchisi var. Mine alarni ham maktabga hazırlarga kerak. Sabirjanovlar gailesi mыңа kadar 5 sıyır asragan. Hazır birsin kimitkenler. Beyler bulayrak tursa, boşqalar da boş sanını kimitmesme. Birsi mine bitirdik endi, yine bitire de başlayız hazır. Çünkü kurmalar kıymet. Bu yıl pişen көп boluğa qaramasdan beyesi bərbi şu qaldı. 1000 болып düşürmediler. Satıp alıp qına bitirip bulmay. Özümüz hazırlayız. Erim qaytып kirmey qırdan күні pişenciya. Күрші Qoratal ауылы халқы да шундай фикірде. Бұл екі ауыл районда ең көп сыйыр асыраушылар рәтінде. Сыйыр асырауы жеңілләрдән түгел, шығымнары да елдан-ел артып тұра. Бәйлер арасындағы айырманы қора исә біләнді хисаплап анализлы ауыл кішісі. 30 litre süt satабыз анаға енді көпмегіне енді 27 сум білән барбы 22 сумның арасы бетені бек көп деп айтабыз енді біз есеплегенде. Хәсәновләр гаиләсендә сыйыр саны 9 баш. Гөлнәс Хәсәнова сөт кабул итүчеләрнең тапшырган сөтләргә сыйфатсыз дигән сүзләренә бөтенләй аптырый. Хәтта малга укол кадатсалар да сөт җыючыга көне сәгате белән хәбәр итеп торабыз ди. Антибиотик кадаткан көнне обязательно сөтне аерым бирәбез. Ул көнне генә түгел, 5 көн менә мин рәттән 5 көн антибиотиклы сөтне отдельно бердем. Әйтеп бердем, аны отдельно бушкага алып китәләр инде. Авыл халкы сүз җыючылардан зарланмады. Алар бит сөт кабул итүчеләр һәм эшкәртүчеләр белән халык арасындагы арадашлыгына. Вакытында килеп алалар, вакытында акчасын тараталар диделәр алар турында. Әмма кабул итеп эшкәртүчеләр дөрестән дә авыл җирлегеннән китерелгән сөтләрнең сыйфатсыз булуын аңлатырга тырыша. Бик каты күп партия сөт аммиак белән килде. Sütlerini tuğurga da даже tur geldi. İkinci sortlar bilen süt көп kabul buldu. Anlarsın ammiaktan tış kislotность. Mene bu sütni saklağı bir katı şut kalıp barga kerek. Ertenge bilen süt, kişki sütni, жылы süt bilen salkın süt bir kuşuluğu, bir katı kislotность kabiliyette mikroorganizmlar. Anlarsın sütni sizirge kerek. Sizmegeç тоже eşeki sütler bir көп kelgeledi. Şunun için eğer de halkının sütü kaçtı söylenen iken bizniki de beyler yaxşı bulacaq, Allah bilsəm. 26 сумнан төлегәндә ничек инде халык уялмыйча су кушырга тиеш. Менә киметкән сайын кушырга мөмкин. Сөт бәясен бетерә икән, куша башлый ул. Просто обидно, 2 ел инде жирне салганнары юк. Сөттән, ну жирне салмагач 2 елга хәтле көн менә гел алып торалар иде. Айга 2-шәрдә, 3-шәрдә алып торалар, гел алып торалар иде. Менә бу соңга 2 елда жирне салганнары юк. Каян беләләр соңга су кушкан? Андый гынакка кергәнебез дә юк. Ерем намазда кирәкми дә, аның белән кеше байымый. Ну, тиешле акчасын түләсәләр, без бик рәхмәтле булыр идек. Шулук Солтық авылында Альфред Садыков фермерлык белән шөгыльләнә. Чәчүлек җирләре дә шактый, сыйыр саны да 30 баш. Мин үзем апас молочный комбинаты белән эшлим. Безнең бәя төшмәде. Йөрсен әйткәндә. Безнең 31 белән договор белән кирдек, шуны тузалар инде. Үзең итеп бирәсең? Юк, үзләре килеп ала.
Фермер хужалығында сауылған сүтнің сыйфаты бірінші сортлы деп бәйәленә. Сүт суытқышы бар, сүтні сыйыр жилменнән туры шунда куалар. Бүген фермерда сүт бәяләре хужалықтағы эшне өчен эшкә ялгап алып баргагына җитәди. Нәселле тоналар да аласы килә, инвестордан калган торакларны да яңартмакчы, барысы да акчага барып терәлә. Өстәвенә банклардан ташламалы кредит та ала алмый икән. Хәзерге заман бәяләренә караганда арзан инде. Арзан. Biz инде фермерлар белән сөйләшәбез, хотя бы bir 45-50ләр булса, biz ялгап бара алабыз регуляр итеп. Ә бит бәяләр күтәрелә, һаман товарлар. Авыл халкыннан җыела торган сөтне дә фермер кебек суытып тапшырсалар, уңай буласы. Ул очракта кабул итүчеләрдә сыйфатсыз сөтегез дип тәнкыйтьли бәя төшерә алмас иде. Булмый торган әйбер юк бит инде. Бөтенесен җөргә кирәк, шабырга кирәк, эзләргә кирәк. Бар бит инде управлениелар, бар авыл советлары инде. Бергә сәргә була инде. Бар кирәк җыючысы. Суыткан очракта барыбер сыйфат яхшырак була торды. Инде тыныч бит инде әйбәт. Сурта әйбәт. Сөт әчми җыган пунктларга да бик әйбәт бит инде. Авылда яшьләр сыер асрамый дисәләр дә, өметлеләре дә юк түгел. Нәкъ Альфред абыйсы әйткәнчә, эшләргә теләге булган Айнур Сафинның 8 сыер асрый ул бүген. Һәр кайсын 130 мең сумга нәселлене сатып алган. Шулай ук ул да сөт бәяләреннән канәгать түгел. Шуңа берничә сөт кабул итүчегә барып сөйләшеп тә караган. Үзеңгә дә шунда бер файда була бит инде, авыл халкына да файда була дигәндә инде. Теге берәр молокавоз алып җибәреп, берәр теге нитеп менә шундый. Чыгымнар күп бит инде анда. Мәсәлән, анда әйе суытырга охлаждительләре кирәк, теге машинасы кирәк бит, нигә кирәк, теге бочкасы кирәк дигәндә инде. Һәрберсе бит инде. Сөтне тапшыручы хаклымы яки кабул итүчеме? Моны ачыклау шактый четерекле мәсьәлә. Авылга суыткыч алып куюда кесәгә сугачак. Кыенлыктан чыгу юлын ничек хәл итәргә соң? Хәзер мына 2 кооператив ачмакчы булабыз. Берсендә аның посторонний кешеләр килеп, бер жак районның бер жагына 2 холодильник, 10 тонна холодильник куймакчы булалар. Анда инде сөтне иртәнгесен бер холодильникка җыеп, кичкесен бер холодильникка җыеп, бергә суытып, аны башка яры затмакчы булабыз инде. Алар инде безгә сөт бәясен 29 сум дип обещать иттеләр. Әнә шулай сөт кабул итүчеләргә көндәшлек тудырырга кирәк. Икенчедән, авыл халкы кооперативларга берләшеп суыткыч куйдыру җаен тапса да яхшы буласы. Бәлки шул очракта сөт тапшыручы авыл кешесенә гаип тага алмаслар иде. Сөтнең качествосы бик каты бозылды. Беренчедән кызу булды. Сөтне саклау бик авыр барды. Сөтне сакламадыңмы, продукция чыгарып булмый. Шуның өчен бәяләр төшеп алды. Менә хәзер 12 августтан бәяләрне 26 сум ясадык. Әлегә хәтле 22 иде. Сентябрьдә тагын планлаштырабыз, Алла бирсә 29 ясарга. И халыкка да бик каты әйтер идем, качествоны карарга. Бергә эшләргә, бергә эшләгән сайын продукция яхшырак булачак. И бәяләр дә әйбәтрәк булачак. Бу атнада республиканың иң алдынгы савымчыларын билгеләделәр. Мондый бәйге 2 елга бер мәртәбә үткәрелә. Быелгысы Тәтеш районында узды. Барлыгы 43 районнан 44 сыер савучы үзләренең һөнәри осталыгын сынарга дип Идел буенда урнашкан борынгы Тәтеш җирлегенә җыелды. Бәйгене үткәрү урыны итеп ни өчен Тәтешне сайлаган соң оештыручылар. Игенчеләренең соңгы елларда беренчелекне бирмәвен беләбез. Терлекчелектә дә алар алдынгы технологияләр кулланып эшли. Торакларны яңарта. Шушы арада көндәлек 100 тонна сөт җигән узмакчылар. Бәйге җиңелләрдән түгел, сыер савучылар теориядән дә, гамәли яктан да осталыкларын билгеләнгән вакытка күрсәтергә тиеш. Димәк, тизлек кирәк. Уверенный булырга тиеш. Яратырга шул эшне кирәк. И с настроением, әйбәт настроение белән килергә тиеш моны. Бу бит безнең тормыш. Җиңелрәк эшләү? Ну, җиңелрәк, конечно. Просто сыерлар очень күп. 5 кешегә 2000 сыер, 2500 савабыз без. 4-5 сәгать савабыз. Көненә 2 дойка, төнгәлектә 1 дойка гына. Сыер савучылар бәйгесенең иң кызык мизгелләрен киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сезнең хәбәрләрне кабул итүче WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.